Шулай булгаштын, мында нәрсә, мында язучылар музейі болар. Бұл язучыларның музейі. Біздің шәһәрімізде бик күп язучылар яши. Сіз кімдер белән очрашканыгыз бар? Менә Тивотнада булмадыгызмы Вәсилә Хәйруллина кичәсендә? Юкмы? Сезнең класс булмады, да? Ойдан хәлне беләсездер әле. Рәшит Бәшәр белән очрашканыгыз бардыр, әйме? Безнең чакта төбәгендә бик күп язучылар яши балалар. Әле менә монда чыгып китте безнең Мансур Сафин дигән язучыбыз. Әле ул сезгә үзе турында сөйләр балалар. Безнең менә монда карагызлар, галерея, Чуминский писатели дигән галерея бар безнең. Менә монда ничә язучы яши, күрәсезме? Бик күп язучылар бездә яшиләр, әйме? Ләкин аны күрсә, бүгенге көндә инде мәрхүмнәр дә балалар, әйме? Кеше бит гомерлек монда яшәми, әйме? Шуңа күрә, менә бүген без сезнең белән балалар Мәхмүд Газизов дигән язучы турында сөйләшәбез. Менә мин бүгенге кичәбезне аның шигырь юллары белән башлап җибәрәсем килә. Менә аның шигырь юллары бар. Тегәри китте йомгагым, йомгак түгел җырларым, йомгак өчен мин дусларым сезгә бирәм. Сезнең кулга тәгәрәсен йомгагым дию, әйме? Менә аның бүген без аның шигъриятендәге шигъри йомгакларын